Алтын котлау яңгыры бүген Неверкино районы Карнавар авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Абузярова Роза Сабир кызы хөрмәтенә дә ягачак. Чөнки 12 август көнне ул үзенең алтын юбилеен каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аңа иң җылы теләкләрен яраткан тормыш иптәше Зәкәрия, кызы Гүзәл, улы Ринат, кияве Расим, килене Алсу, оныклары Диана, Илнур, Эльдар, Эльвина һәм ике яклап кода-кодагыйлары да юллыйлар. Кадерле, яраткан, сөекле хатыным. Гомерләрнең байтак өлешен без икәү бергә атлыйбыз. Хатын белән ир генә түгел, әллә ничек якын кешеләр булдык бер-беребезгә. Гүзәл чәчкәләребез дөньяга тугач мин бәхетле булдым. Кызларымны Ходаем бүләге дип саныйм мин. Шундый олы мәхәббәттә янган кешеләргә генә безнекеләр сыман матур балалар бирелә торгандыр ул югарыдан. Узган еллар эчендә без байтак авырлыкларны бергә җиңеп чыгып, һаман алга карап уфтанмый яшәп киләбез. Бүгенге матур юбилееңда теләкләрдән дә беренчерәк рәхмәтләремне укып, яратам дип исеңә төшерәм. Ничә яшең генә тулса да, син иң зәвыклы мәрҗән сыман, һаман шундый ук матур һәм яшь булып каласың. Өеңдә дә, гаиләңдә дә, эшеңдә дә син өлгереп, үзеңнең булдыклы, уңган хатын икәнеңне күрсәтәсең. Алтыным син минем, иң кадерлем. Сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. Ике балабызны да үстереп гомер уртасына җиткәнбез. Чабып йөри татлы оныкалар, әби, бабай диеп эндәшә. Шулай әле әкрен генә безне картлык иле алга битдәшә. Күзләреңә һаман сөеп карыйм, җитмәс яратырга бер гомер. Синең хакта гына уйлый һаман, синең өчен яна бу күңел. 50 яшең ишек шакып килде, күрекмичә аны керт ачып. Рәхәт картлыклардан уят торулары бары тик качып. Котлы булсын матур юбилеең, сиңа булды шушы теләгем. Син бит минем күктән иңдерелгән, иң кадерле затлы бүләгем. Әнкәебез безнең, күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен улы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дуңаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле, ягымлы әбикәй. Алар сине бик нык яраталар. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен. Оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчең. Мәңге яшә, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кычып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыйдыр, без сиңа гел кечкенә. Хөрмәтле Роза Сабировна, якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Бәйрәмегез котлы булсын. Bilsәм иде әнкәй уйларың, кояш балкыган
Кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сылы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Шикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәгәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Шикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт.